Татарстанда 2 миллионнан артык татар яши. Ләкин аларның 150 меңе генә татар телен белми. Дип күрсәткән нәтиҗәдә. Бу 2010 елга. 10 елга нәтиҗәләр. Бу инде Татарстанда 7% кына дигән сүз ассимиляция. Татарстан күләмендә. Шуңа күрә Татарстанны исәпкә алмасак, Россиянең калган регионнарында ассимиляция 27%. Бу бик зур. 30% уже туган телен белми. Бу ассимиляциянең башы, аннан соң алар татар милләтеннән бөтенләй китеп тә баралар бәйгә буыннан соң. Шуңа күрә бу нигә шундый зур аерма Россия регионнары белән Татарстанда? Татарстанда татар мәгарифе бар. Балалар бакчаларында, мәктәпләрдә татар теле өйрәнтелә. Ниндидер күләмдә, Россия регионнарында бу эш юк. Безнең исәпләүләр буенча Россиядә 7% бала гына мәктәптә ниндидер күләмдә татар теле укый. Бу әлбәттә хәзерге вакытта инде факультатив рәвештә атнага 1 сәгать. Бу инде татар теленнән белем алырга мөмкинлек бирми, татар телен өйрәнергә мөмкинлек бирми, 1 сәгать атнага 1 сәгать. Ләкин инде ул кешеләр дөньяда татар теле барын, аның китаплары барын, аның язуы барын белеп үсәләр. Сөйләм телен ишетеп үсәләр. Калганнары алар дөньяда татарның китабын баруда, аның язучылары барын да белмиләр. Алар инде Россия тарихыннан укып, бу ниндидер руслар культуралы тормышка тартып керткән, ниндидер кырда чабып йөрүче халык булган дип уйлыйлар. Аларның китаплары да юк, язулары да юк, ниндидер кыргый телләре бар дип уйлыйлар калганнары. Бу татарлар шулай уйлый дип әйтәсез. Әлбәттә татарлар шулай уйлый. Чөнки яшь бала бит ул телне белеп тумый. Бер кеше дә телне белеп тумый, ул өйрәнә аңа. Инде тәрбиячеләре рус булгач балалар бакчасында, мәсәлән Россиядә балалар бакчасы рус телендә генә эшли. Мин сезгә Барда районын китерәләм мисал итеп. Анда 100% татар халкы яши. 90-нчы елларда Асада педучилищеда башлангыч классларга укытучылар хәзерләү буенча, балалар бакчасыларына тәрбиячеләр хәзерләү буенча татар бүлеген ябып куйдылар. Бүгенге көндә Барда районында татарча сөйләшкән кеше юк урамда. Сабантуй русча гына уза. 100% татар районы. 100% да. Бүгенге көндә ул район бетерелде дә инде. Чөнки аның кирәге дә юк. Хәзер район Асага күчә, Бардада район булмый. Россия регионнарында да татар районнары бүгенге көндә инде бетерелгән. Алар ябылган, алар рус районнарына кушылган. Чөнки аның кирәге дә юк. Алар барсы да русча сөйләшә, русча белә, берни проблема юк. Балалар бакчасы русча эшли, мәктәпләр русча эшли, татар теле укытылмый. Димәк, Сез барсагыз, мәсәлән, Адел Кутуйның авылын беләсезме сез? Юк, барганым юк шул. Аның шигыре бар, үз авылы турында. Адел Кутуйның. Юк, минең Хади Такташның. Хади Такташның? Да. Хәзер искә төшерергә кирәк. Ул Шәймырзадан ерак түгел, 100 генә километр. Мин анда барып килдем. Анда татар сүзен аңламыйлар ул авылда. Безнең классик шагыйрыбызның Татар. Искиткеч. Гел русча гына. Ул инде безнең Россиядән читтә булган татар авылларына хас булган. Россиядән читтә түгел, Татарстаннан читтә дип әйтүне. Татарстаннан читтә түгел, Татарстанга кергән татар җирләрендә. Шулай дип. Шуңа күрә бу мин мәгариф системасының роле турында әйтәм. Хәзер ассимиляция бездә бик зур. Бу мин татар теленең аңлатмасының мәгънәсе турында шуңа күрә җан исәп алганда сез татар икән, сезнең туган телегез татар. Чөнки сезнең туган телегез нинди дигән сорау бар анда. Сез аны беләсезме, юкмы, аның әһәмияте юк. Сез анда нинди телләр беләсез дигәндә күрсәтергә мөмкин белгән телләрегезне. Ләкин туган телегез сезнең барыбыз татар теле. Россиядә аңлатырга тырышлар сезнең белгән телегез. Туган тел дип. Аерма шунда. Юк, туган тел белгән тел түгел. Туган тел синең халкың теле. Милләтең теле. Милләтең теле. Аннан соң тагын бер проблема бар, мин әйтеп китәсем килә аерым Башкортстан турында. Сез дә ишеткәнсез инде бу җан исәп алу буенча зур ниндидер проблемалар бара. Башкортстанда дөрестән дә андый проблема бар. Мәсәлән, 10-нчы елгы җан исәп алу буенча Башкортстанда 1 миллионнан артык татар яши. Шуларның 240 меңе татарча белми. Бу 24%.
Россиядагы урта күләмнән азырак 27%-тан, чөнки Башкортстанда әле татар теле өйрәнелә, татар мәктәпләре бар иде. Ләкин Башкортстанда шундый проблема бар. Башкортстанда яшәүче 230 мең башкорт туган телләрен татар теле дип күрсәткәннәр. Бу нәрсә дигән сүз? Бу дөрестән дә татарларны башкорт итеп язу бар дигән сүз анда. Фактически. Шуңа күрә анда яшәүче татарлар баш күтәреп чыгалар. Инде тагын моның икенче ягы бар. 1 миллион татарның 100 меңе генә башкорт телен беләбез дип язганнар. Минем башым асмый, ничек татар телен белгән кеше башкорт телен белмәскә мөмкин. Bir класс укымасаң да. Башкортча аңлый. Мине башкортларда аңлый. Татар телен белгән кеше башкорт телен белә, башкорт телен белгән кеше татарча белә. Бу шуңа күрә 100 мең кешенең башкорт телен белмибез дип язуы татарлар белән башкортлар арасында зур проблема барлыгын күрсәтә. Шуңа күрә бу өлкәдә эш алып барылырга тиеш. Һәм дөрестән дә татарларны кичләп башкорт итеп яздыру проблемасын туктатырга кирәк дәүләт тарафыннан. Мондый бу саннар шуның барлыгын күрсәтә. Сез математик буларак моны ничек күрәсез? Математик буларак инде ничек дип әйтергә кирәк. Монда математиканың катнашы юк. Шуңа күрә сезгә шуны әйтергә телим. Татар теле белән башкорт теле алар бик якын телләр. Шуңа күндә бүлешеп утыру, мәсәлән, татарларның башкорт теле өйрәнүеннән аларның бер укалары да төшми. Аларыннан башкортка әйләнмиләр. Мин мәсәлән русча бик яхшы беләм. Ләкин мин рус түгел. Һәм шулай мин башкортча белсәм дә мин башкорт түгел. Башкорт татарча белсә дә ул татар түгел. Ул ничек яза шулай яза. Ләкин инде 230 мең башкортның татар телен ана теле дип күрсәтү, ул аларның чынлыкта татарларның башкорт итеп язылуына күрсәтә. Ул проблеманы туктатсалар, мин башкорт татар арасында конфликт битәр дип уйлыйм. Алар берләшеп руслашуга каршы көрәшергә тиешләр. Безнең иң зур проблема руслашу. Мәсәлән, бу җан исәп алу 10 елга саннарын карасак, татарлар 100% русча белә. Башкортларның да 100% русча белә. Хәзер тагын бу социаль нәтиҗәләр турында әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, татарларның 67% Россия күләмендә шәһәрләрдә яши. Бу 10 елда. Татарстанда татарларның 70% шәһәрләрдә яши. Без монда кычкырып йөрибез, авыл битсә татар бетә дип. Ул биткән инде, татарлар шәһәрдә яшиләр барсы да. Урбанизация дип аталган. Әлбәттә, бу урбанизация ул шул. Аннан соң билим дәрәҗәләренә килсәк, 20% татар югары белемле. Бу 10 елгы нәтиҗәләр буенча. Бу урта Россия күрсәткечләренә туры килә. Гомумән дөнья күләмендә ничек икән? Дөнья күләмендә югары белем мин азрак дип уйлыйм. Чөнки бүгенге көндә иң алга киткән илләрдә дә 25% кеше генә югары белем ала. Бу 25% кеше мәктәптән чыгарылыштан санала. Бу саннар мин 20% саныйм бөтен халык исәбеннән. Мәктәптән чыгарылышка күчерсәң ул зур саннар. Мәсәлән, иң югары күрсәткеч еврейләрдә, ул 67%. Бу инде бөтен еврей югары белемле дигәнне күрсәтә. Чөнки монда бит кирми туганнан алып 20 яшьленә кадәр кешеләрнең югары белеме булырга мөмкин түгел. Калган халык инде 67% еврейләрдә иң югары күрсәткеч. Ләкин татарларның күрсәткечләре дә үзгәрә. Мәсәлән, Татарстанда ул 22% югары белемле. Шәһәрләрдә башка. Мәсәлән, Казан шәһәрендә 26% югары белемле. Шәһәрләшү димәк югары белемне арттыра дигән сүз әйбәт. Бу югары белемле кешеләр күбрәк шәһәрдә яши дигән. Шәһәрләшү арттырмый. Шәһәргә килеп ишендә яшиләр бит инде алар, шулай. Әлбәттә, интеллекты югары кешеләр шәһәргә килеп эш табалар. Аннан соң Авылда бөтенләй эш. Мин мәсәлән сезгә әйтәм, Санкт-Петербургта һәм Мәскәүдә 31% татар югары белемле. Казанда 26 гына. Санкт-Петербургның һәм Мәскәүнең татарлары
yugarrak intellektle diye netice çıkarıp bula. Lakin biz alarını üzümüzün işimizde kullanmayız. Mında biz min yugarı bilimli dedim. Lakin bu yugarı bilimli kişiler Tatar terminlerini bilmiyorlar. Bu fennin tilesen indi ilkesinde, humanitar ilkede de, teknik ilkede de, alar gil Rusçagına okuganlar hem terminlerini bilmiyorlar. Bu Tatarlar için en ağır hal. Çünkü bu nerse görsete. Tatarların intellektli ilişi Tatar tilinden ayrılgan. Hem bizning bütün burçubuz alarını Tatar tiline tartu. Bizning en zor problemi Tatar tilinde yugarı bilim bulurga tiyiş. Tatar halkının andi potensialı var. Marat Ozikoviç, siz indi 2010 yılғы vakıgalarına matematik bularak da, galim bularak da beyne ayttınız. Yakınlaşıp gelişi bizden oktyabr ayında bulaşak halk sanına sizin farazlarınız matematik bularak. Halk sanını isepke aluga farazlarım şunday. Birinci çiratda bu halk sanını isepke aluda objektiflik yok. Niye oluyor? Mesela 36. yılғы halk alu sanının neticelerin Iosif Vissarionovich Stalin yok ederge kuşkan. Halkka beyan etmeden aylayım, yaşırıldı. O geçirilgengine tügül bütünne yok edilgen. Kilecekte de bir kimge de bilgili bulmasın mının neticeler deyip kaldırılgan. Hem yana prinsip ile ütkerile başlagan can isep alu. Bizning ildagi saylovlar kebek. Ana administrasiya gine ütkere. Anda içtimai işmalar katnaşmay. Sizde, minde, Tatar Kongressida ул процессны иштурда катнашмый. Анда кимнер катнаша. Аннарсың аның сұраулығын түзүдө катнашмыйлар алар. Hem жиып алынган нәтижелерге де анализ жасай алмыйлар. Ул объектив исәпкә алынганмы? Анда язучы үзе генә язганмы? Или комиссия генә тутырганмы? Тикшереп булмый. Безнең ул нәтиҗәләрнең соңгы иtabındagına официаль sanlar bulup çığa. Hem siz arxivga kirip ул neticelerinin dürüstlüğünü tekşire almay. Siz sana bilmirler. Çünkü onlar sır dokumentları deyip sanala. Eğer de biz dürüstten de objektif sanlar alasımız kilse, bu can isep aluga içtimai işmalar katnaşırga tiyiş. Birinci çiratta ул alar kontrolde bulurga tiyiş. Her halkның içtimai işması onu tekşirip durga tiyiş. Dilesen indi regionda. Anın regionlarda jilgan sanlarının neticeleri de şul içtimai işmalar tarafından tekşirilirge tiyiş. Hem alar anda katnaşırga. Şul vakitte ol sanlarga yaşıp bula. Min mında şigin barına aytem çünkü Россия Federasyasında mekteplerde küpmü Tatar balası okuganın bilip bulmay. Россия Мәгариф Министрлыгы маңа каршы. Teknik çaraları bik jingil. Mesela Rusya'da her yılını sentyabr ayında mektep okuçular turunda açıp jıyla. Anda kaysı klasta küpmü bala okuy, küpmü sanın kız, küpmü malay. Alar klasta niçe kişi, hem birinci klaslarda küpmü, dörtüncü klaslarda küpmü barsı da bilgilene. Lakin nindi milletten boluğun isep kalınmay. Eğer biz mekteplerde Tatar bağlarına küp mikenin bilmesek, küp mü derslik kiregin bilmeyiz, küp mü uktuçu kiregin bilmeyiz. Bu san anlı revişte sanalmay, hem isepke alınmay. Bunun tağın bir yağı var. Mektepte okuçu bağlar sanına hala Tatar halkının isebini çıkaraga bilcingil. Eğer de biz dürüstten de mektepte objektif bağlar sanını isepke alsak, ul vakitte Filips'teki sanlarga doğru kilmesке mümkün.